Бүген алтын төстәге җылы котлау яңгыры мәркәзебез Казан шәһәрендә яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Азизова Рита Гилман кызы өчен явачак. Ярты гасыр гомер кичерү тантанасын каршы алганда аңа ихлас теләкләрен яраткан тормыш иптәше Марат Вильданович, кызы Регина, әнисе Сания апа, уллары Марсель һәм Тимур безнең тапшыру аркылы җиткерәчәкләр. Язмыш камчысы һәр адәм баласының төрле якка бөгелә дә суга диләр. Бер көн кояшлы, аяз булса, икенчесе аның кара болыты тулы, яңгырлы да булырга мөмкин. Шулай төрле көннәрдән бар гомерләргә үтеп киткәне сизелми дә кала. Алтыным минем, яралы күңелемне төзәтеп, яшәешемә мәгънә өстәр өчен бу дөньяга килгән иң гүзәл чәчкәм, дип яза башлаган Марат абый. Ритамның торып уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына, йомшак булуына таң калам. Аның сыман акыллы кешеләр бу дөньяда юктыр дим. Без яшьли кавышмасак та, бер-беребез өчен туганбыз икәнне ачыктан-ачык аңлыйм. Бырма гомер юллары башлап, ике төрле якка ташлаган булсалар да, Хак Тәгалә әмере буенча без бүген бергә, Аллага шөкер. Ике яклап балаларыбызны да уртак күреп, минем улларым, аның кызы барлыкка килде дияргә кирәк. Һәм мин моның өчен бик шатланам. Таяныр тал тирәгем, күңелемне күз карашымнан аңлаучым, йөрәк әрнегәндә сусавымны басучым да син былбылым, куянчыгым. Юбилеең белән котлап, беренчедән бик көчле яратуым турында сиңа әйтәсем килә. Синең сыман көчле рухлы кешеләрне бер генә дә очратканым юк. Без булдырабыз дисең дә, тагын мине алга этәрәсең. Яшәр өчен миндә көч уятасың. Бар булуың өчен, миңа мәхәббәт бүләк итүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Укылган никахыбызга тап тидермичә, Ходай язган гомерләрне парлы килеш үтеп, балалар киләчәктә оныклар бәхетенә дә шатланып яшик. Эшеңдә уңышлар, гаиләбездә тынычлык, йөрәгеңдә җылылык булсын һәрчак. Бар бәла-казаларда безне уратып узсын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын. Син бит мине бик бәхетле иттең, яратуың белән үземне. Алсу таңнар миңа бүләк итеп, үбеп алып минем күземне. Бар йөрәгем белән сине сизәм, кочагыңда эрим, назланам. Күзләреңнән күземне ала алмый, синнән башка түзмим, сызланам. Башка ярлар миңа кирәк түгел, синең генә килә сөясем. Назларымны, кайнар хисләремне сиңа гына килә бирәсем. Өзелеп мин сине яратамын, бул син яннарымда гомерлек. Икебезнең йөрәк бергә типсен, сөюебез булсын мәңгелек. Хөрмәтле Рита Гилмановна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Марат абыйның сайлаган музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Saklay onun bərələri Әрне дисең йөрәк, минеке дә шулай кемнәр салды әйтче яралары. Син минем моң канат, Син минем сул канат, күзләремә карап, яратуың аңлар. Син минем мәхәббәт, Син минем сайрар кош, аңла бер кагыйдә. Син минем язмыш, син минем моң канат, син минем сул канат, күзләремә карап, яратуың аңлар. Син минем мәхәббәт, Син минем сайрар кош, аңла бер кагыйдә. Син минем язмыш. Йоклап булмый дисең, мин дә йоммыйм күзем, сыкраулары көчле бәгырьләрне. Ярты йөрәк күмер, ә калганы утта бәхет.
Bülbütlerinin izlimi utrağlarım. Sen benim mum kanat, Sen benim sol kanat, gözlerine karab yarattığın anlar. sen benim mehabbet, Seni benim sayrar kuş, anla bir kaidesin benim yazmam. Sen benim mum kanat, sen benim sol kanat, gözlerime karab yarattığın anlar. sen benim mehabbet, Seni benim sayrar kuş, anla bir kaidesin benim yazmam. Sen benim mum kanat, sen benim sol kanat, gözlerime karab yarattığın anlar. sen benim mehabbet, Seni benim sayrar kuş, anla bir kaidesin benim yazmam. anla bir kaidesin benim yazmış. Anla bir kaidesin benim yazmam.